Чувашстанның Комсомол районы үзәгендәге әлеге мәчет республикадагы иң яшь гыйбадәтханәләрнең берсе. Аны бик зур авырлыклар белән 2011 елда төзеп керәләр. Ул чакта әлеге эшне башлап йөрүчеләрнең берсе Рафаким Каримуллин була. Мәчеткә урын кирәк булды. Бик каты ясамак итеп тырыштылар, урынны бирмәделәр җирне. Ул үз артына шул кешеләр белән киңәшеп, үз артына җир алды. Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән менә шулай килеп чыкты шикәр. Әлхәмдүлилләх, бәйгесекне бик каты яшибез. Әлеге мәчетне төзеп керү бистә татарлар өчен генә түгел, тирә-юньдәге авылларда яшәүче дин кардәшләребез өчен дә зур вакыйга була. Ул аларның намаз уку урыны белән бергә үзара очрашу, аралашу, мәҗлесләр һәм бәйрәмнәр уздыру өчен дә бер үзәк булып тора. Әлхәмдүлилләх, без һәр мөселман бәйрәмен үткәрергә тырышабыз. Бу миннән генә килми, безнең бөтен мәхәллә кешеләренә, мәхәллә әһелләренә килә. Ник дигәндә, аны бер кеше генә итәлми, оештыра алмый һәр нәрсәне. Даими рәвештә мәүлид бәйрәмнәрен уздырып торалар. Моны уже һәр көнне дисәң дә, кайсы бер көннәрне икешәрме ул җирдә үткәрәбез мәүлид бәйрәмнәре. Аллага шөкер, безнең Комсомол җирлегендә ул мәүлид бәйрәмнәре бик олылап үткәрәләр. Мәчеттә нинди генә чара узса да, бистәдә яшәүчеләр аны бергәләп оештыра. Кем ничек булдыра, ничек хәленнән килә, шулай ярдәм итә. Халык монда безнең бердәм, барысында халык булыша бик каты. Кайсы акчаларда да булыша, булай эшләп тә булышалар. Менә Бunda bizden abistayımız okutkan güzel hatun kızlar da постоянно buluşup da мәчетләрен җыштырып торалар. Моннан 7 ел элек мәчет имамы Альберт Хәзрәт Алиулов биредә балаларга һәм өлкәннәргә ислам дине нигезләрен, гарәп һәм татар телен өйрәтү буенча 2 еллык дәресләр башлап җибәрә. Әлеге курслар атнасына 3 көн укытыла. Дүшәмбе көнне группалар эшлиләр, алар инде Коръән укыйлар инде, Коръән укыйбыз без алар белән. Аннан соң вәгазьләр шунда сөйлибез бит инде. Чәршәмбе көнне яңа группа белән эшлибез, алар белән хәрефләр өйрәнәбез. Шимбә көнне балалар белән эшлибез, балалар белән дә менә шулай ук хәрефләр өйрәнәбез. Без аларны менә нидә язып барабыз. Аннан соң алар белән Әлиф байрәңгә шикелле ижекләр, сүзләр укырга өйрәнәбез. Көз, кыш һәм яз айларында мәчеттә дәресләр алып барылса, монда җәен балалар өчен лагерь эшли. 20-дән артык балай һәм кыз биредә ял итү, һәр төрле чараларда катнашу, ашау ишү белән бергә ислам әхлагы нигезләрендә өйрәнәләр. Без монда алар белән мәчеткә керү кагыйдәләрен, әдәп, мәчет әдәпләре, ашаган вакытта нинди сүзләр әйтергә, нинди дуга кылырга, үзебезне ничек итеп тәрбияле кылырга, үзебезнең иманыбызны ничек итеп ныгытырга балалар бик теләп йөриләр. Бүген мәчеттә Пәйгамбәребезнең туган көненә багышланган Мәүлид бәйрәме. Мәүлид айларында мәүлидләр укыту, ул бик зур дәрәҗә, бик зур хөрмәт. Алла теләсә, сездә Пәйгамбәребезнең туган көненә дип стәлләр тизеп, бергәләшеп кунакларны яшып килүегез, иншалла рахман, кыямәт көнендә Алла каршысында бик зур дәрәҗәләргә ирешербез. Гадәттә Мәүлид бәйрәмендә салават, зикр һәм мөнәҗәт бәйтләр әйтелә. Сөйкле пәйгамбәребезгә шушындагы булган барчабыз исемебездән пәйгамбәребезгә салаватларыбыз ишетсен, иншалла. Сәбәбе шунда мәҗлескә җыелган пәйгамбәребезгә салаватлар әйтү, мөнәҗәтләр әйтү. Аллаһ Раббыбыз безләргә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламне шунда яннарыбызда итеп, чөнки кая пәйгамбәребезне салават әйттегез, пәйгамбәребез шул вакытта мин сезнең белән булырмын дигән. Мәҗлестә бүген халкыбызның борынгы халык авыз иҗаты булган мөнәҗәтләрне Татарстанның халык артисты Гөлзада Сафиуллина әйтте. Хуш килдегез, мәрхәбә, мәрхәбә я мәрхәбә, рәхмәт итсен ху Аллаһ. Хуш килдегез, мәрхәбә. Татарның яраткан җырчысы Гөлзада Сафиуллина 90-нчы елларда беренчеләрдән булып бәйт мөнәҗәтләрне халыкка җиткерүче артист. Илебез буйлап гастрольләрдә йөргәндә, ул авылларда борынгы җырларны, бәйт мөнәҗәтләрне җыя һәм беренче зур тәлинкә пластинканы 15 000 тираж белән чыгара. Һәм ул бик тиз арада таралып та бетә. Әле хәтеремдә әбием ике яктан да, әтием ягыннан да, әнием ягыннан да мөнәҗәтләр әйтә иде. Ул мөнәҗәтләр сакланмаган, әлбәттә. Әмма шуларның икие менә мотивы күңелгә сеңеп калган. Һәм мин сизә идем, нәрсәдер шул мөнәҗәтне ишеткәч җылысы килә иде. Мәҗлеснең мәртәбәле кунагы Гөлзада ханым районның мөнәҗәт әйтүчеләре өчен остаханәдә үткәрде. Бер караганда гади генә булып тыелган мөнәҗәт әйтүнең дә үз ысуллары һәм тәртибе бар икән. Исегездә калдырыгыз. Фикер, зикр, шөкер. Башта фикер йөртәсең, үз акылың белән, үз башың белән, үзеңнең башыңны эшләтәсең. Кем нәрсә әйтә,
anlatыңla, özünnekin işlet. Çünkü sen özün belki bu narsani sen özün yaxşırak bilesindir. Senga narsa kerak ekan bir kim de bilmiyor Alloh Taoladan boshqa. Bugungi şarada meşitke yürüyüşü balalarının da qatnaşuvi, uyuşturucularının otuşlu alımı. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 570 yılında Rabiul Evvel ayının 12. çislosunda Düşenbe günü ponedельник dünyaya kiler. Rabiul Evvel yaz başı diyeni anlatılar. Süzde yok. Bugungi vaziyette meşitlerimizin balalarga dinimiz tertibine tügül, tatar tilini öğrenүү boyunca da zor işçenliğe maktauga layık. Komsomol rayonu meşiti de şularının birisi. Şuvaştandan Ramisafin Ahmet Müderisov Tatarlar.